Сабалылар, кунаклар, рөхсәт итегез сезгә чын күңелдән әйтергә беренчедән бик зур рәхмәт. Еллар тәмамланып килә. Районыбызда нәрсәләр эшләнгән, аларның сезнең тырышлыгы аркасында, бердәмлеге аркасында булган. Һәм инде минем әйтәсем килә үзебезнең дәүләтебезгә, республика рәисенә, аның командасына нинди генә авырлыклар булмасын, дөнья буенча бөтен программалар дәвам итә һәм инде алар безнең радио һәм телевидение, гәҗиттә язуларда бөтенесе ачыкландырып күрсәтеп барыла. Инде бу арада моның буенча бик күп репортажлар булыр. Анда бөтенесендә дә эшләнгән эшләр ул сезнең эшләгән эшләрегез. Инде районыбыздагы үсешләребез киләчәктә дә арта күрсен, бергә матур итеп яшәргә язсын. Инде минем аерым әйтәсем килә үзебезнең якташ җегетләребезгә, бүгенге көндә безнең шушы бөтен тормышыбызны саклауда алар безнең сугышта дип әйтергә кирәк инде. Алар безнең шушындый матур тормышта яшәгән өчен тырышалар. Исән-сау имин кайта күрсеннәр. Һәм инде безнең арада бергә киләчәктә дә хезмәт итеп, гаиләләре белән матур итеп яшәргә язсын иде. Аларга аерым рәхмәт. Иң авыры шул, шуның өчен һәрвакытны аларның якыннарын, балаларын инде катырак булышырга, бергә булырга үз башына төшкән генә аңлый. Шуның өчен менә бүгенге көндә хезмәтебез, андагы хезмәт, мондагы хезмәтләребез бергә-бергә булганда безнең нинди хыялларыбыз бар, бөтенесе тормышка ашачак. Бөтенегезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт яусын сезгә. Инде Рәис Нургалиевич, хәзер инде менә кыш Яңа елда яңа уңышлар. Сезгә бөтенегезгә беренчедән кырштай сәламәтлек, гаилә бәхете, нинди хыялларыгыз бар, бөтенесе тормышка ашсын. Без бергә булганда бөтенесе булачак. Рәхмәт. Киләсе яңа еллар белән сезне һәм инде үзебезнең традицион елкабызны ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Үзегезгә Зур рәхмәт һәм инде әлбәттә Кыш бабай белән Кар кызы тылсымы астында бергәләп чыршыбызның утларын кабызыйк әле. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Һәм инде әлбәттә без тәбрикләүләребезгә күчәрбез. Яңа ел килгән безгә. Җәяүлеләр парады буенча тәбрикләүләрне башлап җибәрербез һәм инде Менә монысы иң авыры инде. Мин белмим, конечно, жюрилар нишләгәннәрдер, но бөтенесе шәп. Бөтенегезгә дә рәхмәт, актив катнашып. Инде районыбызда нинди генә эш эшләмик, шәп итеп эшлисез. Инде өстәмә менә шушы мәшәкатьләрдә дә сез актив катнашып, матур итеп уздырасыз. Инде спортны алыйкмы, культураны алыйкмы, сайлауны алыйкмы? Сезнең өстәмә бу вазифадан башка өстәмә менә шушы проблемаларны сез бергә матур итеп хәл итәсез, матур итеп яшик. Рәхмәт сезгә моның өчен. Коллективына районның урман хуҗалыгы тармагын югары квалификацияле белгечләр белән тәэмин итүдәге хезмәте һәм факультет оешуның 20 еллыгы уңаеннан Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәте белдерелә. Котлыйбыз, зур рәхмәт. Рәис Нургалиевич, бүген чит илдән килүче укучылар сезгә үзләренең бүләкләрен алып килделәр. Рөхсәт итегез аларга шуны тапшырырга. Так, менә бит үз кулы белән килмәгәннәр, зур рәхмәт. Ай, молодцы. Татарча белән сөйләсеннәр әле. Әйдәгез, рәхим итегез әле. Сейчас. Яңа ел килә, яңа ел. Күрсәтсен ул яңа юл. Хак бәхеткә, зур уңышка, яхшылыкка илтсен ул. Исән-сау яшәргә булсын. Юкка чыксын авырулары. Бөтен яман чирләрдән дә табылсыннар. О. Ладно, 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 ладно. А знаете почему? Хорошо. Әйдәгез молодцы! Молодцы! Яңа ел килә, яңа ел, күрсәтсен ул, яңа юл, хак бәхеткә, зур уңышка, яхшылыкка илтсен ул. Рәхмәт. Исән сау яшәргә булсын, юкка чыксын авырулары, бөтен яман чирләрдән дә табылсыннар дарулары. Яңа елда яңа шатлык, яңа бәхет кенә булсын. Имин булсын, илләр, көннәр, кайгы хәсрәт урап узсын. Ладно. Скоро будет Новый год, да. И заканчивая этот год, вступая новый, хочу пожелать вам счастья, долголетия, домашнего уюта. Ладно, ладно. Домашнего уюта, исполнения ваших желаний. И больше всего, пусть близкие всегда будут рядом, чтобы никакие горести и беды никогда не появились у вас в доме. С Новым годом! С новым счастьем! Рәхмәт яусын! Рәхмәт! Бер кеше, бер кеше. Болар чит ил студентлары, безнең агра университетта укучылар. Инде алар безнең менә бүген көндез Саба урманчылыгын карап һәм инде районны карап чыгып, инде шушы паракларына карыйк әле дип, һәм инде безнең агра университет белән элемтәләребез бик яхшы. Инде менә шулай бергә матур итеп эшлибез, яшибез. Һәм инде менә чит илләр дә безнең татар телен ничек итеп хөрмәт итәләр. Молодцы алар, шулай бит, ә? Ну, берәүне берәү шулай хөрмәтләп яшәргә язсын. Илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын. Ә иң кирәклесе, барыбыз да сау, сәламәт булыйк. Саулык булса бар да булыр. Якынлашып килүче яңа ел белән! Сезгә кунаклар бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт.